Исәнмесез, Гүзәл? Исәнмесез. Мен калса бүген мин генә түгел, миллионланган телевизор караучылар да сезне күрүгә бик шат. Рәхмәт яусын. Бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Һәм әлбәттә минем беренче соравым ул сезнең гаилә хәлләрегез турында. Соңгы арада менә шундый күңелсез яңалыклар. Сез гастрольләргә үзегез генә чыктыгыз. Илдарның бүгенге көндә хәлләре ничек? Илдарның хәле Аллага шөкер ярыйсы дип әйтеп була инде бүгенге көндә, чөнки авыррак булган иде башта, беренче көннәрдә бигрәк тә хастаханәдә булып, һәм инде бүген инде ул өйдә, Аллага шөкер, үзенә килә. Шуңа күрә инде март аенда булачак концертларда Алла бирсә ул чыгыш ясармын дип өметләнә. Барысы да яхшы булсын дип телибез инде. Тамашачыларга рәхмәт. Безгә үзләренең дугаларын язып торалар һәр вакыт, теләкләрен белдереп торалар. Шуңа күрә алардан да көч алып, Илдар инде үзенә килә. Аллага шөкер, рәхмәт. Әле Илдар сиңа караганда да күбрәк борчылгандыр. Әйе, ул көндә шалтыратып, 2 секунд сайын шалтыратып, тур эфирлардан карап, инде бик борчылып утырды инде өйдә. Дөресен генә әйтим, ул өйрәнмәгән мин теге 15 ел буена канатлы, пар канатлы булып сәхнәгә чыгып өйрәнгән Гүзәл белән Илдарны күреп өйрәнгән тамашачыга да бу бик көтелмәгән хәл булды. Шуңа күрә без инде ничек булса да башны югары тотып, бик дәрәҗәле итеп концертны биреп чыктык, Аллага шөкер. Командабыз көчле, командага рәхмәт. Алар инде бирешмичә, барсы яхшы дип шулай бер сулышта эшләп чыктык, Аллага шөкер. Иң хәтерегездә калган концерт программагыз? Алар берничә, шуларның берсен мин бик яратып үзем чыгыш ясый идем, уйный идем, чөнки ул театральләштерелгән иде. Ул улым программасы иде, исегездә булса. Чөнки безнең улыбыз Самир туды да, инде мин аңа атап, бәлки берәр җыр чыгарырмын, бәлки берәр ниндидер вакыйга эшләрбез дип уйлаган чакка туры килде, һәм улым дигән программабызны без улыбызга атап чыгардык. Быелгы программагызның 15 елның үзенчәлеге нәрсәдә? 15 елның үзенчәлеге беренчедән шушы менә 15 ел эчендә җыелган иң алтын җырларга без басым эшләдек, һәм инде әлбәттә шушы җырлар сценарий өстендә күп эшләдек дип әйтим инде. Соңрак инде биюләр өстендә бик күп эшләргә туры килде, киемнәр. Гомумән юбилей программасы дип әйтсәң инде, әлбәттә нинди дә булса теге юбилей программасына хас булмаган әйбер кертеп булмый. Шуңа күрә инде әлбәттә ул үзенең менә шушы кагыйдәләренә туры килә торган бик матур юбилей программасы. Сезне халыкка таныткан җыр ул нинди җыр? Халыктан сорасаң, әлбәттә инде төрле фикерләр булыр дип уйлыйм мин. Әмма ләкин барыбер теге беренче мәхәббәт кебек, беренче җыентыгым, беренче җырларым, беренче халык таныган җырлар, әлбәттә алар берничә, бер альбом иде ул, 13 җыр кергән иде ул альбомга. Ул альбомның исеме Синең серең дип атала иде. Һәм инде шушы альбомда булган менә 3 җырга мин басым күбрәк ясар идем. Тимәсен тик күзләрем дигән җырга, Озак яшәнкәй шатлык белән дигән җырга. Һәм инде әллә күрешәбез, әллә юк. Күп җырлар булды инде анда. Бу тормышта сезгә үрнәк булырдай, авторитет булырдай кеше бармы? Авторитет, әлбәттә, минем тормышта бер авторитет кеше бар. Ул минем әнием дип саныйм мин, һәм минем өчен әни ул бөтен нәрсә. Чөнки әни минем өчен беренчедән назлы әни миңа. Минем балаларыма инде карт әни дип йөртәбез инде без. Назлы карт әни. Аларга да кайвакыт мин өйдә булмаганда әни булган кеше. Безгә үзенең назын, йөрәген, бөтен тәнен, җылысын, бөтен үзен безгә багышлаган кеше әнием инде минем. Шуңа күрә минем өчен иң зур авторитет минем алдымда әнием. Әниеңнең менә беренче тапкыр синең концертыңа килгәнең? Истә. Ул иде Уникс концертлар залында безнең ел сайын инде концерт программаларыбыз шунда уза. Беренче елларда әле мин ул вакытталар Пермь өлкәсе барда да үзебездә шуннан ала биреп килеп безнең янга безне зурлап шулай концертыбызда утырган чак истә. Алар инде минем бик тыйнак, бик гади кешеләр, бик оялчан. Беренчедән
шақыру урыннарына утырткач, кирәкми безне монда утыртма әле зинһар өчен берәр артта бер-ике урын булмас микән дип шулай әйтәм, арттан бик күренмәссез әйтәм, мин сәлам бирсәм дә әйтәм, сез күренмәссез дигәнем, яра күренмәсәк тә ярый, без шунда утырсак безнең өчен иң зур бәхет шул инде диделәр. Шуңа күрә алар бик уялчан, шулай матур итеп килеп утырганнар иде. Шуннан соң бөтен халык алар белән таныша башлаган. Шуннан бирле алар бик тә концертка барырга дисәң, аяк куллары калтырап төшә, бик борчылалар башлыйлар, курка, уяла башлыйлар. Шуңа күрә теге беренче концерт истә калган инде. Илдарның әнисен искә төшерсәм инде мин, ул шулай ук минем иң беренче концертыма килгән иде безгә кунакка, һәм минем иң беренче концертта ул булган иде. Сезнең гаиләдә кем усалрак иде? Әтиме, әниме? Кем сезгә тәрбияне күбрәк бирде гаиләдә? Менә авторитет дидегез бит. Икенче авторитет кеше минем өчен әти. Чөнки әти миңа тәрбия биргән кеше. Чыннан да мин аны бик яратып сөйлим. Ни өчен? Чөнки аның менә тормышка карата шундый кирәк чакта әзгенә кырыслыгы, кирәк чакта үҗәтлеге, кирәк чакта назлылыгы булмаса, әлбәттә миңа бу тормышта авыр сынауларны үтәргә бик җиңел булмас иде. Мин инде әти менә шундый тәрбия бирде миңа, безгә инде барыбызга да. Айрыша миңа, мин беренче бала буларак инде, мин шул малай урынына да, кыз урынына да үзем йөрдем, әтинең чүкечләрен тотып. Шуңа күрә миңа айрыша әтинең тәрбиясе күбрәк тиде, һәм мин аңа бик рәхмәтлемен. Минем авторитет икенче кешеме. Сез гаиләдә 3 бала, сеңлегез Гөлназ хакында беләбез, ул да бер арада җырлады. Әйе. Әле декрет ялында ялгышмасам. Әйе, 2 ул үстерәләр алар. Эңегез. Энем әле өйләнмәгән, энем Раушан. Ул шулай ук әзрәк күләгәдә, безнең бик шулай ук теге яратмый, кеше алдында йөреп, теге мин дип кыланып йөрү безгә хас әйбер түгел. Шуңа күрә ул да шулай тыйнак кына, матур гына эшләп йөри. Менә туган көн концертыгыздан белдек, әти-әниегез дә бик матур җырлый, музыка коралларында шулай уйныйлар. Берәр кайчан әниегез белән дуэт яздыру теләге булмадымы? Ой, аның турында бер уйлаганым булмады. Дөресеңә син әйтмәсәң бер дә уйламас идем. Сезнең өйдә нинди музыка кораллары бар һәм нәрсәләрдә уйный беләсез? Безнең өйдә баян бар, фортепиано бар, курай бар, нәрсәләр бар әле бездә тагын? Барабаннар бар, скрипка бар. Илдарның гитарасы. Илдарның гитарасы, ансын онытып торам әле генә. Менә туган көннә бүләк иткән идем. Әле бик теге уйнап әзрәк маташа, теге әзрәк онытылган ди, күп еллар уйнамаганмын ди. Әмма теге миңа җырлап бир инде, бер-ике җыр дип куйган вакыт килә. Үзең нәрсәдә уйный беләсең? Мин үзем фортепианода уйныйм. Пианино. Әле ялгышмасам, беренче фортепиано турында ниндидер тарих та бар. Тарих дип мин аны концертларда сөйлим инде. Әти белән әнидән кайтып, менә бер 7нче класслар булгандыр инде. Хәистә түгел, бик хәтердә түгел. Пианино кайтып сорадым. Чөнки һәр вакыт музыка мәктәбенә иртә таң белән барып, анда шушы бирелгән әйберләрне шунда өйрәнеп, бик авыр иде инде. Мин булай да иртән 6-та чыгып китеп, кичке 8-дә көч-хәл белән сүрелеп кайта идем. Шуңа күрә бер кайттым да әти белән әнидән сорадым инде. Әйтәм, ал бирегез әле миңа өйдә булсын, әйтәм, мин өйдә өйрәнәм, 5-кә генә бетерәм, вәгъдә итәм дип шулай. Әти теге бер-ике уйламыйча, ярар алырбыз диде. Шулай итеп алып бирделәр пианиноны. Әле һаман өйдә ул безнең хәзер. Соңрак инде күп еллар узгач инде минем туганнар сөйләделәр моны. Гүзәл ди, исеңдәме ди, синең ди фортепианоң өйдә утыра дип әйтәм, истә. Син беләсеңме соң ди, әтиң белән әниең гомер буе машина алабыз дип җыйган акчаларына шул пианиноны алып биргәннәр ул вакытта диде. Шул акча алышынганча гына туры килгәндер инде, күрәсең. Мин аны белмәдем. Шуннан соң инде әлбәттә әти-әнигә мин гомер буе рәхмәтлемен. Менә миңа бер вакытта да юк дип әйтмичә, нинди авырлыклар булса да, һәр вакыт балаларга дип яшәделәр алар. Менә кайта идем, берәр кемдә берәр кием күреп, менә әнием әйтә, минем дә шундый киясем килә дип. Кай вакыт әни үзе дә тегә иде инде безнең. Кай вакыт инде теге кибетләрдән күреп кайтсаң, тырышып алып бирәләр иде инде. Булай теге юклыкта яшәмәдек, һәр вакыт теге теләгән әйберне алып бирәләр иде. Но теге машинаны таки күрмәдек без. Бездә машина юк иде. Бүгенге көндә алар нинди карт әни, нинди карт әти?
иң яхшы картәни белән иң яхшы картәти дип әйтер идем мин, чөнки алар менә үз гомерләрен оныкларына багышлыйлар хәзер көне-төне алар белән. Һәм инде мин аларга һәрвакыт рәхмәтлемен. Илдарның әтиәниләрендә теге читкә калдырасың килмәй, алар да һәрвакыт килеп, һәрвакыт күңелне күреп китәләр безнең, аларны күрәбез, бик шатланабыз, авылда матур итеп яшиләр. Безгә дә киләләр кунакка, шуңа күрә бик тату яшибез, Аллаһка шөкер. Димәк, сезнең гаиләдә кайнана килен мөнәсәбәтләре, кияү әби мөнәсәбәтләре бик яхшы. Бик яхшы, Аллаһка шөкер. Без бер вакытта да теге кайнана дигән сүз мин теге җырда гына бар ул. Әни шатлана инде ул җыр барлыкка килгәч. Булай без әни белән, әни миңа балам ди, мин кызым ди, гүзәл дип тә әйткән, килен дигән сүз ишеткәнем юк мин. Мин аңа шулай ук әни дип йөртәм беренче көннән үк. Без бер-беребезне аңлап яшибез, ике сулыштан, ике караштан аңлашабыз. Шуңа күрә әни белән бер сүзгә килешкәнебез юк. Мин бик шатланам. Чыннан да шундый җайлы үземнең менә әни, икенче әнием инде чыннан да. Менә аларга беренче тапкыр кайтканыгыз, алар белән танышкан көнегез хәтерегездәме? Хәтердә. Илдар белән беренче тапкыр аларга өйгә кунакка кайттык. Илдарларның яңа өйләрен бетереп чыкканнар да үй туйларына әзерләнеп йөргән чаклары натур килде инде. Бәлки ул белгәндер инде аны. Миңа әйтмәделәр. Шулай без инде танышырга дип кенә кайттык та. Карыйм, әнигә, әнинең шторалары эленмәгән әле. Иртәгә кунак килә диләр, кунакка әзерләнәләр. Мин әйтәм, ярдәм итим инде дип, шулай тиз генә үтүкләп булган теге матур шторалар әзерләгән, әтәки эленмәгән инде. Шулай итеп шторалар элеп йөрдем. Аннан соң карыйм, кайбер җирдә кадаклар җитми, кагылып бетмәгән. Шуларны кагып, әти белән шулай искә төшереп йөрибез инде. Күңелле иде, чыннан да. Баскычларга менеп, җыгла күрмә дип, мен әйтәм, ну, карап торып булмый бит инде, ярдәм итәсе килә шулай. Шуңа күрә менә беренче тапкыр яңа өйләренә күчкән чакларына туры килде мин аларның. Илдарның киресенчә сезгә кайтканы. Шуннан соң менә шушы аларга кайтканнан соң без туры безгә киттек бит инде. Әниләргә, әтиләргә әйтеп куйдым, әйтәм, без кайтабыз. Әзер торыгыз. Хәзер кайтып без инде автобуста кайттык, озак кайттык, шундай салкын бер автобус. Урыннары да ерак бит инде бар. Ораларыбыз да ерак безнең, 600 чакрым буладыр инде аннан авылдан, Илдарларның авылынан безгә кадәр, Әлшәйдән Бардага кадәр инде. Бәлки әзрәк торны, безгә күп күренде инде. Шулай итеп Уфа автобусына утырып, трасса өстендә төшеп калып, безнең әле авылга да керми ул. Безне әти каршы алды инде. Шундай теге әтинең теге борчылган чагы шунда ук күз алга китерегез. Без автобуста утырабыз, бер кичкенә генә машина остановкага кирип туктаганда, хәзер автобусның алдыннан ничектер тизрәк чыгарга тырыша инде. Анда урында юк инде әзгенә. Әти шунда бурыла инде теге. Борчыла, безне каршыла дип, шундай. Мин уйлап утырам, нишләп туктамый икән инде әти дип. Үзегез дә борчылгансыздыр. Үзем дә борчылдым мин аны. Теге матур дип күрсәтәсе килә бит инде бөтен әйберне. Баштарак шулай бит инде. Баштарак дип соңрак та шулай инде. Ну, теге яхшы яклап күрсәтәсе килә бөтен әйберне. Шуңа күрә кайттык. Илдар да ялчан гына бу вакытта теге сорау да бирмәйде. Шулай теге вакыты җиткәч инде әти белән әнидән кул сорарга кайткан бит инде. Шулай итеп, ярыймы, мөмкинме дип кул сораган чаклары да истә инде. Шул беренче кайтуда кул сорады инде ул. Бу инде март айлары иде. Шуннан соң безнең озак тормадык. 7 мартта безнең никахыбыз булды. Никах шулай сезнең якта барды да. Безнең шулай кыз якта никах уздырыла инде, туй инде кем ничек килешә, булай егет якталарда, туйны инде без киресенчә Башкортстанда Чехов исемендәге санаторийда уздырдык. Бик матур булды туйыбыз. Истә калды менә туйны да мунча ташлар алып барганнар безнең туйны, гамилә булар шу теге. Без ике бала чага булуына карамастан безне хөрмәт итеп, шундый ерак араларны якынайтып, адашып, килеп табып, шулай бик матур итеп туйларыбызны уздырганнар. Шуңа күрә без инде гомерлек дуслар. Бик күп дусларыбыз, инде анда туй көненнән башлап бүгенге көнгә кадәр дусларыбыз да бик күп. Бик матур итеп уздырып җибәргән иде туйыбызны. Туй күлмәгегез сакланам. Туй күлмәк минем өйдә. Мин аны бер почмакта гына матур итеп төреп тотам. Анда булган туфлиләр дә шунда, перчаткалары да, башка куйган әйберләр дә, барсы да бер урында тора. Мин тимим. Кайчан киеп, бренди сәхнә образы бәлки аңардан бәлки, ну, без инде
үзебезнең программаларыбызда теге туй күренешләрен күрсәткәнебез бар, ләкин үземнең туй күлмәгемне киеп чыкмадым мин. Башка туй күлмәген киеп чыкканым бар. Монсын инде теге истәлек итеп кенә саклыйм. Бер нәрсәдә тимәдем дә мин аңа менә шул беренче көннән ничек салган идем, юмадым да, шул киенә төрелгән киенә бер почмакта коробка эчендә ята инде. Тормышыгызның иң авыр, иң сынаулы мизгеле ул кай вакытка туры килә? Минем сынаулы мизгелләр дөресен әйткәндә бик күп булды. Аны инде мин үзем генә кичердем, үзем генә беләм. Әмма менә иң сынау кашан башланды? Мәктәпне бетергәч, монда Казанга укырга килү алдыннан инде. Беренчедән әти белән әни Пермь өлкәсенә үзебездә янда булган шәһәргә генә җибәрәселәре килде инде. Минем нишләптер күңел һәрвакыт Казанга таба тартты. Чөнки мин беренчедән артистларның да килгән артистларның да концертларына йөргәнем бар иде. Икенчедән инде мин төрле кичкенә генә булса да мәкаләләр дә яза идем. Мәктәп тормышы турында үземә ошатканга, яратканга инде. Шуңа күрә менә бәлки журналист та булырмын дип, нишләптер Казанга таба күңел тарта иде инде. Ләкин әти белән әни әйтә торган, безнең анда берсе дә юк, анда кая кемгә барасың инде, ерак бит инде ул дип әйтәләр. Менә иң кискен мизгелләр дип шуны саныйм, менә шушы адымны эшләү алдыннан мин беренчедән минем дус кызым барырга тиеш минем белән, ул ниндидер сәбәпләр аркасында бара алмады. Казанга берсе дә китмәде. Ул елны инде 99 елда мин мәктәпне бетереп бер үзем класстан Казанга таба юл алдым. Әни белән килгән идек, истә соңрак инде әни кайтып китте, мин экзаменнар биреп йөрдем. Бик авыр иде, үземә генә калып, шушы шәһәрдә инде кай вакыт теге акча беткән чакларда күп булды инде. Бик авыр булса да инде мин һәрвакыт теге түзергә тырыштым. 2 университетта бергә укыдым бит инде параллель рәвештә. Шуңа күрә ничек булса да теге белем алырга да һәм инде яраткан менә җыр сәнгатендә үсү ягын теләдем инде. Һәм шуңа күрә 2 университетта да бергә укыдым. Укырга туры килде инде. Һәм тагын бер сынаулы мизгелне искә төшерәм. Инде без инде Илдар белән өйләнешкән вакыты авылга кайтып киттек. Иларины 40 көн инде бездә шулай каралган, безнең балаларны 40 көн мунчада чабырга кирәк. Ул теге тазарак була, саурак була диләр инде безнең якта. Шуңа күрә мин инде алып кайтып, иң беренче Иларибыз беренче бала бит инде, беренче онук, ике якка да әбием мунча кертсен дип алып кайттык инде без. 40 көннән соң кире килдек Казанга. Безнең инде яшәр урыны әле юк. Бер кеше белән сөйләшеп куйдык. Ул ярый дип әйтте дә инде. Без фатирга килсәк, бүтән нәрсә бикле. Без машинада килеп төштек. Әйберләр белән кулда бала бит инде. Шулай итеп, кая барырга белмибез. Безнең Казанда берсе дә юк ул вакытта. Шулай итеп, урамда калган чакларда булды инде. Без инде теге югалып калмадык, Илдар белән икенче кешеләр табып, шулай менә 1-2 ай фатирсыз жилплощадка ягында бер таныш абыйыбызны табып, шунда яшәгән чаклар искә төште инде менә. Кискен мизгелләр иде инде. Аннан соң инде гастрольгә килгәндә инде кискен вакытлар булды. Без бер вакыт шулай гастрольгә киттек. Юлда барабыз, анда Себердә шулай бер шәһәр белән икенче шәһәр арасы бик ерак. 600 чакрымда бар, 1000 чакрымда бар. Иң әзе бер 400 чакрымдыр инде, 500 чакрым шулай. Без беренче елларда әле бу белмибез бер нәрсә. Шулай газельдә киттек, газель алдык, 15 кеше без газель ичендә, газ белән яга торган газель булды бу. Безнең газелебез газы каттымы, нәрсә булдымы, юл өстендә калдык, андагы салкынлыкны бездә иң каты салкыннар ул ничә градус булырга мөмкин? 45-50 дер инде. Аларда ул әле әзрәк җылытты диләр, ул андый салкынлык булса. Шуңа күрә без теге аңа күнекмәгән. Туңып калмас өчен инде без күп әйберләрне ягып, менә әле кешеләр килеп алганчы безне шундый менә кискен мизгелләрдә булдык инде без. Шуннан соң инде кайтып инде үзебезгә автобус алабыз дигән чакларда булды инде. Шул хәтле менә бүтән нәрсә арендовать итеп йөргәч, менә шундый авыр чаклар бик күп булды безнең. Юлда күрмәгән әйберләр калмады. Салкын клубларда да күп йөрдек инде без. Шуңа күрә шуннан соң үзебезгә автобус алдык инде.
Шуннан соң без икенче тапкыр яши башладык дип Илдар белән кайткан идек шуннан соң. Шулай. Булай кискен вакытлар һәр вакыт була иде инде ул. Шуңа күрә теге нык булырга кирәк, бирешмәскә, нинди дә мизгел булса да сынау һәм ул сынауны җиңеп чыгып, тагы да көчлерәк булырга инде. Шул нәтиҗә. Тормышка ашмый калган хыялыгыз бармы? Гомумән мин бик хыялланырга яратмыйм. Чөнки хыял, әмма ләкин бар бит әле шундый бер тормышка ашыра аласыңмы син аны? Мөмкинме ул? Менә шундый. Шуңа күрә мин инде күбрәк планлаштырам. Нинди дә булса теге максатлар тотам алдымда. Әлбәттә ул хыялга керәдер инде. Минем менә 15 ел бит инде хәзер шушы сәхнәдә эшләп киләбез. Россия буенча концертларыбызны бирәбез. Шуңа күрә тамашачылар инде беләләр, күрәләр. Инде шушындый менә теләгем бар иде дип әйтим. Иң үзебезнең Мәскәүбездә төп сәхнә бездә шушы концертыбызны, үзебезнең юбилей концертыбызны шунда бирәсе килгән иде. Шуңа күрә без менә шушы хыял дип әйтсәң, шушы теләк әле тормышка ашмады. Алла бирсә без инде 30 март көнне аны билгеләдек. Тырышып көч-хәл белән инде хәзер шушы концертыбызга әзерлек бара. Алла бирсә менә шушы куйган үребезне дип әйтим соң. Шушы концертыбызны исән-сау биреп чыгарга булсын иде. Менә минем иң зур теләгем бүгенге көндә шул. Алла бирсә, тулы заллар белән, иң кадерле тамашачылар, якын дуслар белән шушы юбилейбызны төп сәхнәдә Кремльдә Алла бирсә 30-нда уздырып җибәрергә иде. Инде курку хисе бар менә борчылу. Ну, әлбәттә курку хисе бар инде. Беренчедән сиңа ул меңлек зал түгел, анда 6000-нан артык урын бар безнең Кремлебездә. Икенчедән ул бик зур җаваплы концерт. Чөнки ул төшереләчәк, ул инде төрле телевидениеларда Алла бирсә күрсәтеләчәк. Өченчедән ул ниндидер нәтиҗә безнең иҗатыбызга карата. Өченчедән, дүртенчедән инде ул анда килгән дәрәҗәле артистлар, барыбер җаваплылык. Без әле күп дуэтлар әзерлибез. Алла бирсә үзебезнең рус эстрадасы йолдызлары белән дә шулай дуэтлар көтеләчәк. Шуңа күрә әлбәттә инде бу ниндидер яңа баскыч дип әйтим инде. Һәм инде бу баскыч әле моңарчы безнең өчен басып тормаган баскыч. Шуңа күрә әлбәттә югарырак баскыч куркыта. Әмма ләкин инде без үзебезнең сәхнәдә булган тәҗрибәбез белән Алла бирсә ничек тә булса җиңеп чыгарга тырышырбыз дип уйлыйм. Менә Сагдиана белән дуэтка килгәндә, аның татарчага өйрәнеп, сезнең белән татарча җырлыйсы килмиме? Без аңа тәкъдим иткән идек, ләкин ул минемдәй ничек тә булса акцент булса ди, миңа бик уңайлы булмас ул дип без теге сөйләшеп торабыз аның белән. Мин дә ничектер әйтмәдем инде, әйдә шулай булсын дип. Шуңа күрә ул русча вариантын җырлады, мин татарча калдырдым. Бүгенге көндә ул миңа тәкъдим ясый. Әйдә бу синең җырыңны русчада гына икебез җырлыйбыз ди. Мин инде әлегә уйлыйм, чөнки кирәкме, юкмы дип уйлыйм инде. Шуңа күрә без әле шундый менә икеле вариантта тукталып калдык, русча, татарча. Кемгәдер шулай кызык инде. Һәм минем максатым нәрсәдә? Минем максатым безнең татар җыры яңгырасын чит илләрдә дә. Менә бүгенге көндә ул Кавказ телевидениесеннән бара ул җыр, һәм аннан инде бик күп кешеләр яза башладылар. Әле ул җырның чыкканынан да 1-2-3 көн генә, әмма ләкин безнең инде Инстаграмда күпме язучылар анда мин мондый нәтиҗә көтмәгән идем беренчедән. Шуңа күрә миңа үземә дә кызык була башлады инде. Менә безнең үзебезнең милләттәшләребездә анда яшәгән кешеләр шул хәтлем сөенеп язалар. Рәхмәт сезгә. Безнең җырыбызны да шушында сез алып чыгып күрсәтәсез. Без тыңлый алабыз үзебезнең моңнарны дип. Шуңа күрә безнең музыка, безнең менә безгә генә хас булган җырларыбыз шушы менә читләргә дә чыксын иде дигән теләктә инде минем иң зур максатым шул. Шуңа күрә аны русча җырлап була әлбәттә. Нигә генә җырына тукталдыгыз? Нигә генә җыры соңгы вакытта бик популярлашып китте. Чыккачукта аны бик яхшы итеп кабул итеп алдылар һәм YouTube каналда да менә көтмәгәндә генә бер дубльдан төшерелгән клип
дип йөртә инде аны халык, без аны клип дип чыгармаган идек. Әмма ләкин ул үзенә генә ничектер хас булып чыкты. Беренчедән монда мин бөтенләй башка образда, машинада утырып җырлаган көенә генә ул җырга бик күп просмотрлар, мин белмим, санаганым юк, әмма кеше әйтә, бик күп просмотрлар ди. Шуңа күрә инде ул җыр шундук халык белән кабул итеп алынды һәм бүгенге көндә яратып тыңлалган җырларның берсе. Инде концерт бит әле генә булды безнең. Шуңа күрә менә без шуны күз алдында тотып инде шул җырны тәкъдим иткән идек. Ул ничектер бүгенге көнгә дә туры килә торган яңа дулкында барган җыр һәм шуңа күрә ул миңа калганда аңа да бик ошады үзенә, Сагдианага. Витас белән дә дуэт булачакмы, әллә инде махсус кунак кына? Юк, Витас белән дуэт булачак һәм без аны инде хәзерләп карадык ул җырын. Ул бөтенләй яңа җыр булачак. Звезда дигән җыры бар иде аның. Мин ул җырны бик нык яратам, тыңлый идем. Гомумән мин Витасның фанаты идем. Элек ул чыкканнан бирле, шуңа күрә инде шул еллардан бирле мин аның иҗатына гашыйкмын. Бүгенге көндә Витас инде бөтенләй башка образда. Ул инде бүген Америка компаниялары белән эшләп, яңа образда Америкада эшли торган кеше, ул махсус безнең концертыбыз өчен кайтачак. Шуңа күрә без инде Звезда дигән җырыбызны бергә башкарабыз. Алла бирсә. Менә сорыйсы килгән, сез бүген Мәскәүдә, иртәгә Себердә, берсе көнгә Казанда, буш вакытыгыз буламы? Һәм мәсәлән әйтик, бер көн буш вакытыгыз булса, сез аны ничек уздырыр идегез? Менә бер кай барасы түгел, бер инде съемкалар да юк. Сез өйдә генә. Өйдә генә. Мин иң яраткан урын минем өйдә, балалар белән. Мин иң яраткан мизгел, балалар менә кайталар, барыбыз да өйдә. Кичә Камилә шулай Самир белән кайттылар да, әйдәле ди, әти белән, әни белән, карт әни белән бергә чәй эчә торган өстәл ясыйк әле дип үзе ясады шул өстәлне. Менә безнең дә гаилә чәй ичү булсын әле дип шул хәтле менә үзе тарелкаларны китереп, өстәлләрне ябып, чәйләр ясап, менә шундый балаларым теләге иде. Һәм минем дә теләк һәрвакыт шул. Чөнки без өйдә булсак, алар өчен ул бәйрәм. Безнең өчен дә бәйрәм. Без өйдә утыру минем өчен иң зур бәйрәмнәрнең берсе. Балалар белән. Менә сез фотосъемкалар турында да сорыйсы килә. Сез аларга карата таләпчәнме? Менә сезгә шундый чаклар була, менә фотоларны бирделәр, сезгә әмма ошамый, һәм сез аларны беркайчан да куймыйчаксыз. Андыйлар да бар инде араларында. Чөнки һәрбер стилистның, һәрбер дизайнерның үз карашы бар бит инде. Һәм инде бүгенге заман таләпләре дә улар бөтенләй башкача, икенче төрлечә. Мин үзгәрергә курыкмыйм. Мин матур күренмәсмен дигәндән курыкмыйм мин. Бер вакытта да яңалыктан курыкмыйм. Әмма ләкин кай вакыт була шундый фотографиялар, мин карыйм, миңа үземне танымыйм, ошамый миңа. Киресенчә, менә стилистлар, инде дизайнерлар әйтәләр, ул бик яхшы, менә шушылай яхшы булачак дип, шуңа күрә мин инде кулак салам миңа читтән әйткән киңәшләргә. Шулайрак. Үзегез турында гайбәтләр ешештергә туры киләме? Гайбәтләр була инде, гайбәтсез бер кешенең дә гайбәтсез булмыйдыр ул, була инде. Теге күңелгә тигән дип әйтимме соң инде, теге гайбәт дисәң, теге белмичә сөйләгән әйберләр дә күбрәк буладыр. Аңламыйча әйткән, мин теге тамашачыга әйтәсем кем теге гайбәт сөйләләр дип. Мин гомумән теге үзем гайбәт сөйләргә яратмыйм. Гомумән минем аңа вакытым да җитми. Һәм ул булган вакытны дөрес якка куллансаң, син күбрәк үсәсең генә. Шуңа күрә гайбәт ул минемчә ниндидер теге иштәсем дә, теге беләсем дә килми. Әмма икенче яклап теге күңелгә тигән әйберләр була инде. Инстаграм бар бит. Анда берәр нәрсә куйсаң, әлбәттә теге комментарийлар китә бит инде. Бер көн әле шулай бер комментарий укыдым. Әйбәт инде ул, конечно, гүзәлнең бөтен җире ясалган инде аның. Ясап куйгач шулай бөтен процедураларны ясап торгач әйбәт була инде ул, матур була инде ул шулай дип. Бизәнмәгән булса, менә бер җирдә ясалмаган булса, алай булмас иде дигән кебек әйтеп куйган. Мин инде киресенчә теге аңа матур гына әйтеп җавап бирдем. Дөресен генә әйтим, мин әле менә бүгенге көндә ботокслар күп әйбер турында сөйләләр, медицина бит инде алга киткән. Әлбәттә теге матурлык ягыннан. Мәле мин менә ботокс ясатырга да батырчылык итмим бүгенге көндә. Бүгенге көнгә кадәр менә ничек бар, күрәсезме, минем җыерчыклар да әзрәк теге елмайсам килеп чыга инде ул минем.
Шуңа күрә минем бер җиремдә ясалмаган, каш язалмаган, минем бөтен нәрсә үземнеке, иремнәрем күптерелмәгән. Менә ничек бар 3 баладан соң менә үземне ничек хис итәм, бүгенге көндә спортзалга да йөрергә дөресен әйткәндә вакытым юк минем. Шуңа күрә әйтәсем килә инде теге кайвакыт теге белмичә язалар инде. Шуңа күрә әзрәк күңелгә тиеп куя. Әмма ләкин менә шулай күренәдер инде, алай шундый зур дәрәҗәле бәя биргәч әйбәт инде ул. Менә бизәмичә шулай съемкаларга бара аласызмы? Менә минем нигә генә дигән клип турында сөйләштек бит сезнең белән. Менә мин анда бөтенләй бизәнмәгән килеш төштем. Ул клипта мин бөтенләй бизәнмәгән һәм төрле кеше YouTube'ка кереп аны карый ала. Әйе, мин әлбәттә съемкаларда төрлечә булганыбыз бар. Иртән торганыбыз бар, төнге 4тә. Ничек бар инде? Ничек туры килә? Менә YouTube дигәч сорыйм әле. YouTube'та да ниндер социаль челтәрләрне алсак та, кайда да сез беренче урында. Сез миллионланган караулар, сезнең иң күп лайклар, моның сыры нәрсәдә? Сез шулай дип уйлыйсызмы? Мин аны турында белмәйдем. Чөнки дөресен әйткәндә минем анда кирип теге ничә просмотр булган, без беренче микән дигән сораулар үземә биргәнем юк, чөнки без һаман эштә, һаман нәрсә төшерәбез, һаман ниндидер челленджлар балалар белән, гомумән менә кызыклы мәгълүмат, тормышыбыз кайнап бара инде. Шуңа күрә аның күрергә, карарга вакытым юк, дөресен әйткәндә. Без беренче икән бик яхшы инде ул. Алла бирсә, шулай нәтиҗәле итеп эшләргә булсын. Барыбызга да просмотрлар безнең өчен нәтиҗә инде ул, дөресен әйткәндә. Шуңа күрә димәк, карарлык әйберләр бардыр инде, кызыклыдыр халык эчендә. Клипларга килгәндә дә сез бит иң күп клиплар төшергән артистларның берсе дип әйтергә була. Шулаймы? Ансында санаганым юк иде. Ну, клиплар инде Менә кичә мин карап утырдым, 30дан артык клипыгызны менә мин таптым. Менә мин беренчегә ишетәм, зур рәхмәт. Санаганыбыз юк. Миннән сорыйлар ничә клипыгыз бар дип. Мин үзем санап утырганым юк. Без инде хәзер теге җырчыга хәзер шундый яңа тренд китте. Җырчыга һәм нинди дә булса YouTube'ка куер өчен аның видео обложка дип йөртәләр аны. Видео обложкасы булырга тиеш. Кемдер инде фото гына куя. Кайвакыт инде без теге җырлаган килештә төшереп алабыз. Һәм инде бөтен әйберне теге клипка кертә башласаң, әлбәттә алар күп җыеладыр миңа калганда. Инде булай нәтиҗәләп астыннан алып теге под ключ дип әйтәләр бит әле. Йозак астында алып эшләнгән эш булса инде, әлбәттә андый клиплар бар, алар безнең сандыгыбызда. Һәм біз алар өчен теге горурланабыз, горурланырлык клипларыбыз да бар, чөнки аның өчен бик күп көч таләп ителгән, бик күп эш салынган, көч салынган һәм күп профессионал кешеләрнең эше безнең өчен бик кадерле. Шуңа күрә бар шундый клипларыбыз, без алар өчен инде йөзебезгә кызыл китерми торган клипларыбыз бар. Һәм әлбәттә ул булырга тиештер артист кешенең. Күп каралгач инде, димәк, тамашачыларыбыз да яратып карыйлар. Димәк, матур төшерелгән, яхшы төшерелгән дигән. Кайсы клипны аерып әйтер идегез? Һәм аны төшергән вакытта булган кызыклы мизгелләр бәлки хәтерегездәдер. Ну, безнең менә бик кызыклы мизгелләр, әлбәттә ул теге көтелмәгән хәлләр килеп чыга бит инде, улаймы? Көтелмәгән хәлләр килеп чыгарга мөмкин, син әзер булмаган чакта. Нинди дә булса теге ситуацияларга әзер булмаган чакка. Андый ситуациялар әлбәттә бер читкә чыксаң, кайдыр син әзер булмаган әйберләр күрсәң генә килеп чыга. Шуңа күрә әлбәттә чит илдә төшергән клипларда булган кызыклар бездә бик күп инде. Аны сөйли башласам бүгенге сер булып калсын, тапшыру гына җитмәячәк. Ләкин менә булды шундый клиплар, менә без истә менә беренче клипны гына алыйк, гашык итеп сакла син дигән җырга клип төшергәндә без инде беренче тапкыр машинага гына утырып чыгып киттек Кырым якларына. Ул вакытта әле чит илдә клип төшерү дигән әйбер бөтенләй юк иде. Без чыгып киттек, икебез генә Илдар белән машинада. Мин хәзер ипиләр алдым, помидорлар, кыярлар, моның хәтлем пычаклар, ну кирәк бит инде ясап ашарга, юлда ашарга инде без үзебезчә авылча өйрәнгән. Чыгып киттек, границаны чыгабыз. Мине тоттылар да теге минем өйдәге пычагымны карап, бу холодное оружие диләр. Безне пычак шунда алып калмадылар, читлеккә ябып. Шуңа күрә көтелмәгән хәлләр менә юл үсте тулы. Аннан соң Илдар әйтә, рыгытып калдыр шул пычагыңны шунда гына дип. Әйтәм, юк калдырмыйм, ул яхшы пычак дим, чөнки ул миңа ошый әйтәм.
Мен әйтәм, әйдә мен әйтәм, булай әйтәбез. Мен хамыны монда качырып куям, мен әйтәм, үлән аразында. Һәм мен әйтәм, бераз нак куям. Ха, кире кайтканда шуны алырбыз дим. Илдар күлеп үлә язды инде шунда. Нәрсә кирәк ул пычак сиңа дип. Шуңа күрә аннан соң барып җиттек. Истә мәк чәчәге күз алдыгызга китерәсез инде. Без бер мәк чәчәге, ике мәк чәчәге. Анда даласы буенча мәк утыртканнар. Ул якларда гына бар ул. Бездә ярамый бит инде мәк үстерергә. Ул якларда ярый. Шул елларны инде шунда мәк чәчәген барып табып, шушы дала кебек җиргә басып, шунда 1 сәгатьләп төшергәнбез микән инде без ул клипны. Шунда җырлап чыкканчы, шул хәтлем башка тиде. Ул ис белән мин бүгенге көндә дә менә аштан берәр шундый ис килсә, минем аллергия башлана. Менә шундый кискен бер ис. Шуңа күрә менә шул истә калды инде. Аннан соң ул клипта, шул клип әле ул. Без дельфиннар белән дельфинарийга бардык та, миңа әйтәләр, әйдә дельфинга булай тотынасың да хәзер, матур гына барасың. Дельфиннар сине бер тимиләр ди инде. Хәзер мин куркмыйча дельфинга шулай икесенә шулай канатларына тотындым да инде, булар мине алып китеп баралар. Бер заман канатын теге ныграк тотканмындыр инде, теге курык тыбыга инде дельфин. Ха, бу минем аякка булай итеп төртә бит. Мин куркып су астына кирип киттем. Ха, теге дельфин мине спасает бит инде. Өйрәнгән кеше коткарып. Шундый көтелмәгән хәлләр дә булды. Булдымы, күп инде алар сөйли башласаң. Шуңа күрә аерым бер передачага килербез әле, Алла бирсә. Гүзәл, менә бүгенге көнгә сезнең иң зур җиңүегез ул кайсы җиңү? Иң зур җиңү минем әни булудыр. 3 балага гомер бирә алуым, әни булуым. Иң зур җиңү. Аллага шөкер. Балаларыгызда дәвамчыларыгызны күрәсезме соң? Алла бирсә. Менә мин көтелмәгәндә миңа берәр җырларын тыңлаталар да, мин таң калам. Балалар бездән дә яхшырак булсын дип телим мин һәр вакыт. Гомумән балалар яратам. Яхшы кешеләр, көчле кешеләр яратам. Шуңа күрә балаларыбыз бездән дә яхшырак, бездән дә көчлерәк булсыннар иде. Әлбәттә, алар җырчы булсалар да, без бик сөенәчәкбез генә. Әмма ләкин иң мөһиме алар яхшы кеше булып үссеннәр иң беренче. Өчесе дә димәк җырлыйлар, өчесе дә. Самир әле бик җырламый, әмма ләкин җырны утып ала, тиз генә җырлап бирә, аптырап каласың. Бәтәш, улым, син дә җырлыйсыңмы дип. Камилә инде, әлбәттә, балалар бакчасында өйрәнеп, күп конкурсларда катнаша, әле бүген дә конкурска киттеләр алар. Илар инде безгә әйтмичә генә, чыннан да бик матур җырлый икән, без дә белмәдек. Менә Алла бирсә әле, бәлки Кремльдә дә җырлатырбыз дип уйлап торабыз. Шуңа күрә әле Иларның киләчәге Алла бирсә булыр дип уйлыйм мин. Чөнки әле минем өчен бу үземә дә көтелмәгән яңалык булды. Аның җырлавы. Инде Самир әле кичкенәрәк, бәлки ул да тартылыр. Гомумән алар музыканы, сәнгатьне күреп, яратып үскән балалар, шуңа күрә миңа калганда җырласалар, аларның бик яхшы килеп чыгыр дип. Безнең тапшыру бәйрәмнәрдә чыгачак һәм сезнең менә шундый уникаль мөмкинлегегез бар. Телекраннар алдында утырган тамашачыларыбызны якынлашып килүче бәйрәм белән тәбрикләргә. Чын күңелдән бөтен хатын кызларыбызны, әниләребезне, кызларыбызны шушы матур 8 март бәйрәме белән тәбриклисем килә. Әлбәттә, хатын-кыз бәхете телим, иң мөһиме. Тазалык булсын. Шушы тормыш авырлыкларын җиңеп чыгып, һәр вакыт эштән матур булып калырга язсын. Һәр вакыт табигый матурлыгыгыз булсын. Һәм инде балаларыгыз исән-сау булсыннар, сезне шатландырсыннар. Яныгызда басып торган сезнең тормыш иптәшләрегез ныклы булсыннар, терәк булсыннар. Гомумән шушы дөньяда сөенеп, сөйлеп яшәргә язсын кызлар сезгә. Барчагызга исәнлек, иминлек теләп, хатын-кыз бәйрәме белән тәбриклим барыгызны да.